Сынов жетекшесе Лейля Калугина сөзләренә караганда барлык балалар да солдатларның исен сау тили, тели. Шулай ук алар үз хатларына рәсемнәр дә өстәгәннәр. Укучылар аңлы хәрбиләренә идә көтәләр. Бер укучы үзенең кире адресында язган. Аның хатын алган солдат һич шиксез җавап бирер дип ышанабыз ди укучы. Исен солдат батырлыклары турында укучыбыз киләчәктә хикәяләр язарга ниятли.